Просто хороший праздник, замечательный праздник, судя по тому количеству людей, которые сегодня собрались. У нас в Омске очень любят Сабантуй, не правда? Не так ли? Дорогие друзья, гости второго международного иртышского Сабантуя, от имени правительства Республики Татарстан, от имени Всемирного конгресса татар и от себя лично всех приветствую и желаю мира, добра и хорошего сегодня праздника. Сабантуйның иркен мәйданнары халкым күңеледей түгәрәк түгәрәкнең шите булмаса да узыгысыз дуслар түргәрәк бергәлекнең матур йоласы бу берләмлекнең әйлән-бәйләне Сабантуй ул дөнья мәйданында бәйге тоткан халкым бәйрәме бәйге тоткан халкым бәйрәме